кызыксынучан, иң билимли һәм бик күп сорауларга җавап табырга яратучы укучыларны экраннар янына чакырабыз. Чөнки эфирда акыл бадыл тапшыруы һәм бездә бүген кунакта Айсылу, Диләрә исемле кызлар. Хәерле көн, кызлар. Исәнмесез. Кызлар, әйдәгез үзегез белән якыннанрак таныштырыгыз. Диләрә, сүз сиңа. Минем исемем Диләрә. Мин 12-нче гимназиядә 6-нчы сыйныфта укыйм. Минем иң яраткан фәннәрем ул инглиз теле, тарих һәм география. Син бөтен фәннәрне яратасың булып чыга түгелме инде? Әйе. Син шунда кызыксынучан димәк бездә. Әйе. Икенче кызыбыз Айсылу белән танышыйк. Исәнмесез, минем исемем Айсылу. Миңа 12 яшь. Мин 12-нче гимназиядә белем алам. Буш вакытларымда биргә һәм бик кызык китаплар укырга яратам. Кызык китаплар нинди китаплар инде ул? Мәсәлән, Мравҗанның туган көне һәм Җил каян килә. Ярар, аңладык без сине. Инде сез уенга әзердер, шулай бит? Ничек әзерләндегез? Бик каты әзерләндек. Әзерләндек. Ярар. Без сезне әзерләюзне тикшерербез. Инде беренче турга күчәбез. Тапшыруыбыздан беренче турын башлыйбыз. Иң элек сезне кагыйдәләр белән таныштырам. Беренче турда сезгә бардыгы 3 сорау яңгырый һәм балалар сайлау мөмкинлеге бирелә. 0-дан алып 10-га кадәр. Сез әйткән балны без сайлыйбыз. Әгәр дә инде җавабыгыз дөрес икән, бал үзегезгә була. Әгәр дә инде юк икән, бал гомуми исәптән алына. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Җавап вариантларын игътибар белән тыңлагыз. Димәк, беренче сорауга күчәбез. Леонардо да Винчиның иң танылган картинасы. Бу сорауга беренче булып Айсылу җавап бирер. Ничә балл белән бәялисең? 10. Кабул иттем. Әллә син Леонардо да Винчиның картиналарын бик яхшы беләсең? Әйе. Хәзер белербез. Диләрә, син ничә балл куясың? 10. Син дә 10 балл куясың. Картина осталары, сәнгать осталары килгән безгә бүген. Әйдәгез җавап вариантлары белән танышыйк. Джаконда, Аленушка, тагын икеле, опять двойка, Кара квадрат, Ялгызлык, одиночество, Яшенле яңгырдан качучы балалар, Дети, бегущие от грозы. Димәк, бу картиналар арасында кайсысын Леонардо да Винчи иҗат иткән? Айсылу, син җавап бирергә әзерме? Джаконда. Синеңчә Джаконда. Ярар. Аны икенче төрле исемен беләсеңме? Мона Лиза. Мона Лиза. Ярар. Моны чынлыкта Леонардо да Винчи иҗат итте микән? Хәзер белербез. Диләрә, син ничек уйлыйсың? Шулай итеп, Джаконда, Мона Лиза булгач, Леонардо да Винчи. Иҗат иткән дип уйлыйсың. Һәм чынлап та Мона Лиза Леонардо да Винчиның иң танылган картинасы. Афәрин кызлар, 10 балл. Икенче сорауга күчәбез. Икенче сораубыз булай яңгырый. Галиәскәр Камалның кайсы әсәрендә героиня күлмәк сайлый алмый интегә? Диләрә, бу сорауга беренче булып син җавап бирәсең, ничә балл белән бәялисең? 10. Әдәбиятны яхшы беләсең, Галиәскәр Камалның әсәрләрен беләсең алайса. Әйе. Айсылу, син? Мин дә 10 балл куям. Бәлки сезгә җавап вариантлары кирәк түгелдер? Юк. Шулай да әйдәгез җавап вариантларын тәкъдим итеп карыйм. Сүнгән йолдызлар әсәрендә Сәрвәр, Галия Бану әсәрендә Галия Бану, Зәңгәршәл әсәрендә Мәйсәрә, Беренче театрда Гафифә, Банкрот әсәрендә Хәдишә, Әлдермештән Әлмәндәр әсәрендә Хәмде Бану. Бу героиннарның кайсысы нинди әсәрдә күлмәк сайлый алмый интегә? Мин беренче театр сайлыйм, Гафифә. Бу эпизодны хәтерлисең? Әйе, хәтерлим. Әсәрне укыганың бар. Без мәктәптә кинофильм карадык. Һәм ничек сиңа кинофильм ошадымы? Миңа бик ошады, ул бик кызык булды. Аңлашылды. Айсылу? Мин дә Диләрә шикелле беренче театрны сайлыйм, Гафифә. Гафифә күлмәк сайлый алмый интегә. Чыннан да, Вәли белән Гафифә әңгәмәсендә Гафифә төрле киемнәр сайлап карый. Афәрин кызлар, бик дөрес җавап бирдегез. Хәзер 3нче сорауга күчәбез. Бейҗиңел барасыз әле сез. Хәзер география өлкәсеннән сорау булыр. География фәне белән дуслыгыгыз ничек? Ничек укыйсыз бу фәнне? Айсылу? Әйбәт. Беләсез география фәнен? Диләрә? Мин географияны бик яратам, чөнки безнең укытучы бик кызык сөйли. Ярар, хәзер сораубыз менә булай.
Qaysi ko'lga 336 yilga ham shishmalar quya? Ko'z oldingizga keltirdingizmi? Bu endi ko'l bo'lib tegish ekan. Ayslo, bu so'rovga birinchi bo'lib sen javob berarsan, necha ball bilan berasan? 8 ball berar Ayslo, Adilari. 9. 9 ballni qo'yam. Hozir javob variantlarini taqdim etaman. Kaspiy, Viktoriya, Baykal, Michigan, Balxash, Titicaca. Qaysi ko'lga 336 yilga ham shishmalar quya? Ayslo, sen javob bergazirmi? Benim için Baykalga 336 yılgalar hem şişmeler kıyam. Dilara, sen necha bo'lasan? Men de shulay Baykal javobini saylayman. Baykalga 336 yilgalar Qo'yaylik. quya. Yarı javoblaringizni qabul etdim. Shunlab da eng teran ko'li biz Baykalga 336 yilga ham shishmalar quya. Aferin qizlar, bek yaxshi o'ynadingiz siz. Bizning Dilara birozgina oldi boram, lekin Ayslo kayfini tushirma. Kelasi turlarda sen quvib jetarsan deb umidlanib qolamiz. Aqlbatli topshiriqni ikkinchi turini boshlaymiz. Bugun biz sizning bilan muzikal gadjetlar turida suylashirmiz. Tugalaraga aytsak, ularning tarixini ko'z solamiz. Shu aytib sizga gadjetlarni kelib shug'ullari bo'yicha o'rnashtiramiz. Eng birinchi biz qo'yashamiz demak. Eng birinchi borliqqa kelganin ham endi oxirdan so'nggi yillarda borliqqa kelgan gadjetni. Anladingmi? Bu savolga birinchi bo'lib bizning Dilara javob berar, necha ball bilan beyalaysan? 10 ball qo'yadi bizning Dilara. Ayslo? 10. Ayslo da 10 ball qo'yadi. Hozir javob variantlarini taqdim etaman. MP3 player, audio magnitofon, patifon, sharmanka, DVD o'ynatgich. Dilara, sen javob bergazirmi? Seningcha birinchi narsa borliqqa kelgan? Menimcha birinchi sharmanka, ikkinchi borliqqa kelgan patifon, onlari audio magnitofon, onlari DVD o'ynatgich, ham so'nggi MP3 player. MP3 player so'nggi borliqqa kelgan desan sen. Javobingni qabul etdim. Ayslo necha bo'ldi ekan? Men o'ylayman sharmanka, ikkinchi patifon, uchinchi audio magnitofon, to'rtinchi DVD o'ynatgich, ham so'nggi MP3 player. Yarar qizlar, bek yaxshi o'ylangansiz. Ana sharmanka nechanchi yillarda, nechanchi asrda borliqqa kelgan ayta olasizmi? Menimcha sharmanka o'rta asrlarda borliqqa kelgan. Hozir aytagisiz javobni tinglaylik. Sharmanka 15-asrda borliqqa kelgan. Patifon 1907-yillarda, audio magnitofon 1932-yillarda borliqqa kelgan ekan. DVD o'ynatgich 1980-yillarda, 90-yillarda, endi MP3 player 95-yillarda Amerikada borliqqa kelgan. Aferin qizlar, bek javob berdingiz. Sizlar bek yengil borasiz. Sizning fikrlaringizni eshitasi kelyapti turlar bo'yicha, o'yin bo'yicha. Bu tur bek qiziq boshlandi. Men o'ylayman so'nggi tur bek qiziqli o'tashak. Dilara, sen? Bu turlarda bek qiziq so'rovlar bo'ldi, ham ular menga bek yoqishadi. Masalan, ayrisha qaysi so'rovlar qiziq bo'lib tuyuldi? Masalan, patifon nindi yilda borliqqa kelgan, DVD o'ynatgich, men uni bilmagan edim. Siz menga bek bo'lishdingiz. Voy, rahmat. Shular aytib biz 3-turimizga ko'chamiz. Alloh taolo sizga o'ng'ishlar tilayman qizlar. Oqibatda topshiriqni 3-turini boshlaymiz. U ortiq javobni top deb ataladi. Sizga javob variantlari berilashadi. Siz shu ismlikdan durust bo'lmagan ortiq javob variantini saylaysiz. Shulay bu turda ballarni o'zingiz qo'yasiz, 0dan olib 10ga qadar. Qizlar, aytingizlar, tabiat bilim fanini o'qiganingiz bormi, yoratasizmi? 1-ikkinchi, 3-chi, 4-chi sinflarda biz ko'p onni o'tdik. Biz yilg'alar,
елгалар, Хайваннар турында укыган идек, истә калдырган идек. Ярый. Менә хәзер без сезнең белән 3нче турның беренче соравы җәнлекләргә багышланган. Төгәлрәк әйтсәк, Арктикада яшәүче җәнлекләр турында булыр. Бу сорауга беренче булып безнең Айсу җавап бир, ничә балл белән бәялисең? 9 балл белән бәяли Айсу. Диләрә ничә балл белән бәяли? 9. Шулай ук 9. Соравыбыз Арктикада яшәүче җәнлекләр дип атала. Әйдәгез җавап вариантларын тәкъдим итәм. Ак аю, тюлень, төньяк болан, коала, морж, хайрак. Айсу өчен җавап биргәнсезме? Мин уйлыйм коала. Коала? Нәрсә белисең? Ул Арктикада яшәми. Яшәм. Шуңа күрә син шул җавап вариантын сайлыйсың инде. Диләрә ничә уйлый икән? Бу хайваннардан коала Арктикада яшәми. Кайда яши? Австралиядә. Бик дөрес кызлар, чынлап та коала Австралиядә яши, һәр икесе 9 балл. Икенче соравыбызга күчәбез. Ул безнең татар теле фәненнән була. Татар теле белән дуслыгыгыз ничек? Әйбәт. Нинди билгеләр аласыз? Бишеләр. Ярый. Менә җөмлә кисәкләре темасын уздыгызмы инде? Әйе. Ярар. Әйдәгез алайса сорауга җавап биреп карарбыз. Беренче булып Диләрә җавап бирер. Ничә балл белән бәялисең? 9. Айсу син? 10 балл куябыз Айсу. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Ия, рәвеш, хәл, хәбәр, айыргыч, тәмамлык. Җөмлә кисәкләре. Диләрә, син җавап биргәнсеңме? Монда рәвеш артык була. Ничек? Чөнки рәвеш ул сүз төркемнәренә керә. Ярый, җөмлә кисәге түгел инде синеңчә. Әйе. Айсу ничек уйлый? Мин дә Диләрә шикелле рәвеш дип уйлыйм. Бик дөрес кызлар, рәвеш җөмлә кисәге түгел, сүз төркеме. Афәрин. Татар телен чынлап та бик яхшы беләсез икән. Хәзер әйдәгез 3нче соравыбызга күчик. Өстәл уеннары. Өстәл уеннарын беләсезме? Әйе, беләбез. Бу сорауга беренче булып безнең Айсу җавап бирер, ничә балл белән бәялисең? 10 балл куя Айсу. Диләрә? 10. Диләрәгә 10 балл куя. Димәк, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Шахмат, домино, шашка, уртага кереш, нарды, маджонг. Айсу, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Тыңлыйбыз, димәк, өстәл уеннары. Уртага кереш. Ни өчен? Чөнки аны өстәлдә уйнамыйлар. Ничек уйныйлар? Бу сорауга инде безнең Диләрә җавап бирер. Уртага кереш, чөнки икенче уеннар аларны өстәлдә уйныйлар. Уртага кереп уйнамыйлар. Уртага кереш ул тул белән уйнала торган уен. Ике кеше кара-каршы баса, алар арасында 5-6 кеше булырга тиеш. Уенчылар чиратлап бер-берсенә туганда шул вакытта уртадагы кешегә тиерергә тиешләр. Менә шуннан гыйбарәт әлеге уен чынлап та уртага кереш өстәл уеннары рәтендә тормый. Афәрин, кызлар, бик дөрес җавап бирдегез сез. Һәм безнең гомуми исәп әлегә тигезлек. Шуңа күрә безнең 4нче турыбыз бик кызыклы булыр. Диләрә, 4нче турны синең белән уйныйбыз, ләкин аңарчы бераз синең белән сөйләшәсем килә. Буш вакытларың ничә үткәрәсең? Нәрсә белән шөгыльләнергә яратасың? Мин музыка белән, театр түгәрәгенә йөрим һәм бию белән шөгыльләнәм. Музыка түгәрәгенә йөрисең, син берәр музыкаль уен коралында уйныйсың димәк. Әйе, мин фортепианода уйныйм һәм бик күп конкурсларга йөрим. Нинди әсәрләр уйнарга яратасың? Мин күп татар әсәрләр уйныйм. Алар миңа бик ошыйлар, чөнки алар бик матур, аларның мелодиясылары бик җиңел һәм Күңелгә төшле. күңелле. Ярый, бик яхшы. Миннән сиңа 10 сорау булачак. Син тиз арада аларга җавап табарга тиеш буласың. Әгәр дә инде белмисең икән, алга таба яки белмим дип җавап бирәсең, яме? Ярар. Һәр дөрес җавабың өчен сиңа 1 балл куела. Син әзерме?
Әзер. Киттек. Алма бабай, шагыйрь, депутат Миңнуллинның исеме. Туфан. Юк, Роберт. Табышмакка җавап. Яз килсә киенә, көз килсә шишенә. Ул нәрсә? Куян. Юк, агач. Көрәш, ат чабышы, киянтә белән су ташу. Бу нинди бәйрәм уеннары? Сабантуй. Дөрес. Җиргә иң якын йолдыз. Кояш. Дөрес. 8-гә 8-не кушкач ничә була? 16. Дөрес. Гыйнвар аеннан соң нинди ай килә? Февраль. Дөрес. Суның каткан халәте. Боз. Дөрес. Әтинең әтисе миңа кем була? Бабай, дәвәти. Мәкальне дәвам итегез. Тырышкан табар. Ташка кадак каган. Дөрес. Колакка кия торган бизәнү әйбере. Алка. Дөрес. Афәрин. 4-нче турыбызны дәвам итәбез Айсылу белән. Сезнең әлегә тигезлек иде моңарчы. Әйе. Хәзер инде 4-нче тур кайсыгызның белемлерәк, кайсыгызның җитезрәк икәнен ачыкларга ярдәм итер. Дулкынланасыңмы? Әзгә. Ярар. Минем сиңа шуны соравым бар. Диләр белән сөйләштек инде, буш вакытларыңны ничек үткәрәсең? Буш вакытларымда мин театр түгәрәгенә йөрим. Анарсан среда минем танц бию бар һәм буш вакытларымда китаплар укыйм һәм эшләрне эшлим. Ярар, буш вакытларың бик юкта икән әле синең. Менә без сиңа бүген 10 сорау әзерләдек. Аларга тиз генә җавап бирергә кирәк булачак. Әгәр дә белмисең икән, белмим, алга таба дип әйтәсең. Һәр дөрес җавабың өчен сиңа 1 балл куела. Яшьтә? Әзерме? Әйе. Киттек. Шәвали хәйләсе авторы Шагыйрь Галиевның исеме. Шәфкать. Дөрес. Утта яна, суда батмый. Утта яна, суда батмый. 1, 2, 3. Агач була. Юк, җавап булмады. Ул бәйрәмдә ширше бизибез. Яңа ел. Дөрес. Җирнең иярчене. Кояш. Юк, дөрес түгел. Ай. 7-гә 7-не кушкач ничә була? 7 + 7. 14. Дөрес. Август аеннан соң нинди ай килә? Сентябрь. Дөрес. Салават күпере кайчан чыга? Яңгырдан соң. Дөрес. Әнинең әнисе миңа кем була? Әби дәвән. Дөрес. Мәкальне дәвам итегез. Энә дә бүләк? 1, 2, 3. Дөя дә бүләк. Бармакка кия торган бизәнү әйбере. Йөзек. Бик дөрес. Чынлап та бик кызыклы, бик мавыктыргыч уен булды бүген, кызлар. Сезгә уен ошадымы? Бик ошады. Ошады. Әфәрин, сезгә киләчәктә сезнең белән тагын күрешербез дигән өметтә калам. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Миңа бу уен бик ошады. Миндә бик күп кызык сораулар булды. Мин бу бик күп нәрсәне белдем. Бу уен миңа бик ошады. Монда тагын киләсем килә. Сораулар миңа бик ошады. Патефоннар турында бик кызык булды. Һәм Леонардо да Винчиның картиналарын белеп калдым. Һәм соңгы тур бик шәп булды. Катнашучыларның тырышлыгы юкка түгел. Гадел һәм Зәринәнең урынын бүгенге батылдан соң Айсылу һәм Диләрә алды. Киләсе тапшыруларда яңа катнашучылар булыр. Аларның нәтиҗәләрен дә соңрак белербез. Акыл батылда катнашырга теләүчеләр Шаян ТВ сайты аша безнең белән элемтәгә чыгалар.